Ган Габдиллах ибн Гамр. Габдиллах ибн Гамр хәбәр итә. Кал, кыйл, я Расулаллах. Бер вакыт э, Аллаһның илчесеннән сорадылар. Әй Аллаһның илчесе, әйюн наси афдаль, кешеләрнең иң яхшысы кайсы? Каля куллу махмумул кальби. Куллу махмумил кальби. Һәрбер чиста йөрәкле. Садукул лисан, туры сүзле, ягъни дөрес дөрес телле, туры, туры сүзле. Калу, шуннан шуннан соң пәйгамбәребез әйттеләр, садукул лисан нагрифуху. Ягъни туры сүзле кешенең кем икәнен беләбез. Фама махмумул кальби, кем соң ул чиста йөрәкле кеше? Кем соң ул чиста йөрәкле кеше? Каля, шунда пәйгамбәребез әйтте, чиста йөрәкле кеше ул әт-тәкыйюн нәки, тәкъва булучы һәм чиста булучы. Лә исмә фихи, э, һәм ул гөнаһсыз, вә лә багия, һәм башкаларга карата гаделсезлек күрсәтми, вә лә гиллә, һәм анда күрә алмаучылык хисе юк башкаларга карата, вә лә хәсәд, һәм көнчелек түгел, һәм ул көнче түгел, һәм анда көнчелек, бу йөрәктә көнчелек хисе юк. Шуңа күрә әгәр чиста йөрәкле буласың килә икән, үзеңне тәкъвалык һәм чисталык белән бизәп, гөнаһлардан, гаделсезлектән, күралмаучылыктан һәм көнчелектән чистартырга кирәк. Көнчелектән чистартырга кирәк, шул вакытта инде чиста йөрәкле кешеләрдән булырсың.